Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шәһәр юлларына яңа маршрут чыгачак, ул кайда йөрәчәк. Тизлек, адреналин, онытылмас хисләр. Шәһәр ипподромында Салават кубогына хәйрия ярышлар узды. Бүген мэрияда хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмә вакытында җәмәгать транспорты темасына да тукталдылар. Исегезгә төшерәбез, Чаллыда 5-нче маршрут йөри башлады. Чулман проспектына киреше зур сыйдырышлы 10 автобус чыгарылды. Киләсе маршрут нинди булыр? Бу сорауга җавапны безнең материалда яңгыратырбыз. Февральда Чаллыга зур сыйдырышлы 10 автобус кайтты. Хәзер алар ит комбинаты тукталышыннан Хайр заводына кадәр хәрәкәт итә. Җәмәгать транспорты Чулман проспектына да керә. Мэриядә билгеләп үтүләренчә, пассажирлар саны арта бара. Нәкъ менә алар тарафыннан әлеге маршрутка зур автобуслар җибәрү мөһимлеге турында мөрәҗәгатьләр күп килгән. По пятому маршруту мы получаем многочисленные положительные отзывы горожан, те, кто проживают вблизи проспекта Чулман, кто ездит в школу Дымна. Потребность, я думаю, что есть, Илья Сергеевич, да? Да, маршрут востребован. Биредә мәгариф учреждениеләре, театр, чаңгы базасы һәм башка төрле күп кенә социаль әһәмиятле объектлар урнашкан. Киләчәктә Көрәш сарае һәм 5-нче шәһәр хастаханәсенең яңа бинасында төзү карала. Шулай ук мартта автопарк тагын 36 берәмлек җәмәгать транспорты белән тулыланыр дип планлаштырыла. Я думаю, организационно нужно готовиться к тому, чтобы уже новый маршрут посмотреть десятку, как мы договаривались. Это будет у нас проспект Сюембике, он востребован. Мы обещание такое давали. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, Сөембикә шулай ук кирәкле һәм мөһим юнәлеш. Проспект зур, биредә бик күп торак йортлар, мәгариф учреждениеләре урнашкан. Наил Махдиев сүзләренчә, пассажирлар күп булган җирдә автобуслар булырга тиеш. Алина Сулейманова, Эльмира Гайнутдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әти белән улының беренче очрашуы бүген Чаллыда хәрби хезмәткәрнең хатыны һәм яңа туган сабыен бала тудыру йортыннан чыгару тантанасы узды. Яшь әнине бу вакыйга белән котларга туганнары, дуслары, хезмәттәшләре Чаллы мэрida килде. Баланың әтисе дә чарада катнаша алды. Менә ул бик көтелгән очрашу, яңа туган малайның әтисе хәрби хезмәткәр, аны кыска вакытлы ялга җибәрәләр, шуңа күрә ул хатыны һәм сабыен бала тудыру йортыннан чыгару тантанасында катнаша ала. Бу аның беренче баласы, шуңа күрә дә улымны кулларымда зур дулкынлану белән тоттым ди яшь әти. Борчылу бар инде. Пока бит беренче тапкыр әти булу. Как-то этот кулга алу авыр. Чтобы башка китмәсен әле. Ә хәзер бөтен гаилә җыелган хәрби хезмәткәрнең хатынының шатлыгы эченә сыймый. Ул иренең гаилә өчен шундый мөһим вакыйгага килә алуына бик шат. Бүгенге көндә мин бик шатмын, минем иремне җибәргән өчен, аның белән бергә күрешеп алган өчен. Бу тантанада аның булуы өчен мин бик шатмын, бик рәхмәтлемен. Бу дөньяда шундый матур, сөйкемле көтеп алынган балабыз туган өчен Ходаема бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ирем улын күрде дип шатланып сөйли хәрби хезмәткәрнең хатыны. Ул баланы бергә тәрбияләрләр, ире аның беренче адымнарын күрер һәм беренче сүзләрен ишетер дип өметләнә. Яшь әти әнинең туганнары да шуны тели. Баланың туганын күреп, аны алып чыгуда катнаша алган өчен мин бик тә бәхетле. Балаларның бәхетле булып, дөньялар тыныч булып, тигезлектә үстерергә насыйп кылсын. Шәһәр мэры Наил Махдиев та яшь әти әнине котлады. Сиңа бик зур рәхмәт. Мотор иттереп, малайыгызны үстерегез, бәхетле булсын, яратыгыз балагызны. Традиция буенча хәрби хезмәткәрнең гаиләсенә шәһәрдән 100 мең сум акча тапшырылды. Республикадан яңа туган бала өчен комплект булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнутдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тизлек, адреналин, онытылмас хисләр. Шәһәр ипподромында Салават кубогына хәйрия ярышлары узды. Чаллыбызның Россиянең һәм республиканың иң яхшы пилотлары сынап карады. Узышчылар белән безнең төшерү кремендә аралашты.
Ел сайын Салават кубогына яршылыга бүтін Россиядан иң яхшы пилотлар килә. Традицион рәвештә ярышлар шәһәр ипподромының яңартылган трассасында узды. Аларда Россиянең 30-га якын иң көчле узышчысы катнашты. Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов та ярышларны бер кайчан да калдырмый. Тамашачыларны һәм катнашучыларны шәһәр мэры Наил Мәхдиев һәм Татарстан Республикасының халык артисты Салават Фатхетдинов сәламләде. Я хотел бы от имени благодарных челнинцев сказать слова признательности и большое спасибо Салавату Закиевичу. Он не только народный артист Республики Татарстан, он не только заслуженный артист Российской Федерации, он еще и народный любимец и народный гонщик. Давайте ему поаплодируем и скажем большое спасибо, Салават. Салават кубогы ел сайын үткәрелә торган хәйрия ярышлары җыелган барлык акчалар авыр тормыш хәлендә калган балаларга бирелә. Беренче тапкыр ипподромда автоузышлар 1998 елда уздырыла. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, мәйсән имин булагыз. Казанский цирк представляет с 8 марта цирк из сапога. Захватывающие трюки, первоклассная дрессура, весенний драйв. Программа с итальянским акцентом. Завод транспортного электрооборудования приглашает на работу. 8 800 679 19. 8 800 679 19.